Бәлки бу? Ошамаган. Миңа калса, Я, жаныкайларым, нигә дип чакырдыгыз? Менә ниндидер билгесез жайланма. Нәрсә булырга мөмкин бу? бәлки үлчәүдер? Яки идәнгә куела торган сәгатьтер. Туктагыз әле. Бу әйбернең аңлатма кәгазе бармы? Юк шул менә, юк. Начар. Ярар, ошына чыгып карыйк. Сез нәрсәнең өчен чыкмакчы буласыз? Нинди зур шайба! Филләр эчендә. Исеме дә кызык. Ай, хобот. Эй, хобот дип әйтсеннәр иде тагын. Ой, хобот. Шауламагыз. Нәрсә микән соң бу? Аңлашылмый. Бәлки интернеттан эзләп караргадыр. Каян? Китегез алманнан. Интернетсыз да йөреп чыгарбыз. Барыгыз, комачауламагыз. Ярар, ихтыярыгыз. Киттек, Нолик. Хәзер без барысын да үзебез беләчәкбез. Ничек? Менә шулай. Исемен хәтерлисеңме? Ой, хобот. Эй, хобот. Сикер. Юк, монысы түгел. Эй, түгел. Ай, хобот. Менә ул. Тузан сурткыч робот. Ул нәрсә? Тузанны үзе суртамы? Робот икән, димәк үзе. Нәрсә генә юк бу Дим Димычның компьютерында? Нолик, Дим Димычның компьютерында түгел ул. Интернетта. Үз компьютерыңнан син бүтән компьютерга хат җибәрә аласың. Яки бүтән компьютердан үзеңә сурәтләр яки җырлар күчерә аласың. Чөнки дөньядагы компьютерларның күпчелеге үзара галәмәт зур челтәр белән тоташкан. Бу дөнья күләм челтәре интернет дип атала. Интернет ярдәмендә дөньяның теләсә кайсы почмагын күрергә, теләсә нинди мәгълүмат табарга мөмкин. Бу электрон яшелчә турагыч. Юк, түгәрәк битле кәгазьләр өчен принтер ул. Саф сата. Дәтипус, без белдек моның нәрсә икәнен. Тагын сез. Комачауламагыз уларга. Хәзер күрсәтәбез. Нолик кабыз. Нәрсәне кабыз? Уйламагыз да. 3, 4, киттек. Ярдәм итегез. Нәрсә булды бу? Бу робот тузан сурткыч. Ул үзе чиштыра. Аңлатмасын каян таптыгыз? Интернеттан. Бик тиз. Дигәнче, шулай бик тизме? Телисезме? Күрсәтәм. Күрсәт. Әйдәле. Интернетта. Эй, мин дә сезнең белән. Сыравың булса, интеге бирмик. Bütünüsünden böyle internet. Bütünüsünden böyle internet. Ярдәм ите ул, безгә һәр чакта. Hatlarını alır, internet aşa. Hatlarını alır, internet aşa. Әйбәт дустым булыр гомергә, тик эшләгенә җаен китереп. Бөтенебезгә килә ярдәмгә,
мультипликацион фильм «Халкыбыз мирасы» студиясында тәрҗемә ителде.